Хәзер эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Матур традициягә әйләнгән Алтын каләм яшүсмерләр һәм яшьләр матбугаты фестивале быел үзенең 26-нчы җыенын үткәрде. Мондый дәвамлы фестивальне Россиянең башка бер генә төбәгендә дә табып булмас иде. Әмма Татарстан хөкүмәтенең яшьләр эшләре буенча министрлыгы, журналистлар берлеге, Казан федераль университеты, Татмедиа агентлыгы һәм Татарстан Яңа гасыр телевидениесе белән берлектә үткәрелә торган Яшь каләм осталары фестивале елдан-ел яңа талантларга юл ача. Аларга тормыш юлы сайлауда зур булышлык итә. Быелгы 26-нчы фестивальдә нәтиҗәле үтте дип әйтә алабыз. Бу турыда тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без бүген студиябызга фестивальнең гран-при иясе, ягъни абсолют җиңүчесе Булат Мөхәммәтҗановны чакырдык. Хәерле көн, Булат. Исәмсез. Иң беренче сине котларга рөхсәт ит, бөтен тамашачыларыбыз исеменнән зур җиңүең белән. Икенчедән үзең белән таныштырып китсәң иде. Кайдан син, каян килеп чыктың син, ничек җиңдең син? Минем исемем Булат. Мин Әтнә районы Әтнә авылыннан булам. Үзебезнең Арча төбәгеннән, Казан арты төбәгеннән дип әйтәбез инде. Гадәттә безнең Казан артындагы район үзәкләрендә генә түгел, авылларында да балалар русча сөйләшәләр икән дигән чаң кагабыз соңгы вакытта. Менә мондай тенденция сездә дә сизеләме? Сизелә. Русча сөйләшү. Русча сөйләшәләр, татар теле арттарак калып бара дисәң дә була. Менә шундый вазгыять барган вакытта синең менә бу конкурска катнашу теләгән кайчан туды, ничек туды дип әйтмәкче булабыз. Чөнки журналистика ул ирләр профессиясе түгел дигән ялгыш фикер яши кызганычка каршы. Ялгыш фикер, чөнки бүгенге көндә әйтеп үтәсен, рус теле өстенлек ала, нишләптер татар телендә бик яшьләрнең сөйләшәселәре килми. Мин үзем нишләп бу фестивальгә килдем дип әйтәсем килә, чөнки минем үзем әле булган татар телендә камилләштерәсем килә, тагын да үстерәсем килә, чөнки сөйләм татар теле белән генә булмый, әдәби татар теле дә кирәк. Ялгышмасам, синең әниең дә журналист. Ягъни мәсәлән, уясында ни күрсә дигән сүз дә бар әле бу чакта, әйме? Күбесенчә әнисе укытучы булган кешеләр укытучы булмыйлар, әнисе әтисе профессиясын сайлаудан яраграк торган була. Бу чакта синдә андый гайрәтең шигырьлек хәлләр булмаган күрәсең, әйме? Әниеңнең профессиясында, әйме? Юк, андай белән булмады. Әниемне күрәм, журналист кешенең эше бик авыр, әнием көнне-төн эшли. Шуның белән яши? Шуның белән яши. Бәйрәм дигән әйбер дә юк. Диктофон тота, интервьюларга чыгып китә. Төрле авылларга йөри. Сиңа да шул кызык тоелды, әйме? Кызык тоелды. Әниең белән чыкканың булдымы? Бер-бер булса да, ничек итеп эшләгәнен күргәнең бармы әниеңнең? Әнием белән чыгам, интервьюлар алганда, кырыенда ничегрәк эш бар икәнен тыңлап торам. Беренче өйрәтүчең димәк, әниең булып чыга инде. Беренче стазым әнием. Менә бу яңадан баштагы сорауга кайтсак, ни өчен русча сөйләшәләр, чыпшын Әтнә төбәгендә дип әйтәбез. Бу нәрсә? Менә синең фикереңне беләсем килгән иде. Бу яшьләрнең үзләренең теге күп тел белүен расларга тырышуымы, кәттәлеген расларга тырышуымы нәрсәдән килә бу? Әллә тормыш үзе мәҗбүр итәме ул тегендә телевизордан русча сөйләшү, мәктәптә русча уку? Нәрсәдән килә менә бу туган телгә хилафлык дип әйтәбез? Дөресен әйткәндә, мин үзем дә сезгә әйтә алмыйм. Мөгаен яшьләр күбрәк рус теленә өстенлек итәләр. Татарча. Шулай җайлырак дип уйлыйлар күрәсең, әйме? Шулайрак. Һәм әлбәттә теге күп тел белгәч, күбрәк беләбез дип уйлыйлар инде, күрәсең. Фестивальгә әйләнеп кайтсак, менә район үзәгеннән килгән кешегә, анда бит син беренче тапкыр баруың идеме бу? Беренче тапкыр барган кешегә җайсызлыклар булмадымы? Җиңү өчен бит биректән дә аерылып торырга кирәк. Беренче тапкыр баргач, әлбәттә инде җайлы булмый, әзерлек кыенлыклар була. Тик анда беренче көннәр үк бик ияләшеп китәргә авырый, шуннан соң инде бераз 5 көн бит инде ияләшә. Үзеңә яңа дуслар табасың, аралаша башлыйсың. Менә 5 көн эчендә бик тамам өлгереп җитәсең, әйме? Тамам өлгереп җитәсең, бер гаилә, бер зур гаилә булып
Менә бу анда бит бөтенләй икенче төрле режим, җокы бик аз тия, әйме? Шуннан соң аяк өстенә язырга кирәк, үзеңә урын табырга кирәк. Ул беренче тапкыр барган кешегә менә булар иҗат өчен зыян итмәделәр мисеңа. Чөнки иҗатта итәргә кирәк бит, үзеңне күрсәтергә кирәк. Языяктан. Анда авыр, анда режим икенче. Тик менә шул авырлыклар сиңа тагында каты көч бирә. Башкалардан нәрсә сөйләп аерып торган син? Анда бит телевидение бар, каләм столлары бар. Менә син материалларын язганда нәрсәгә таяндың күбрәк? Менә мин үзем басма матбугаттайым, татар матбугаты юнәлешендәем. Безнең юнәлештә егетләр аз иде. Аз иде дип. Мин 21 кызга бер егет имия. Менә тормышның пропорциясы шундый. Менә шуның буенча шунда инициативаны үзеңнең кулга алырга туры килде димәкче буласың син. Оештыруда да, язуда да, чөнки ират һәр вакытта да ул хатын-кызның терәге булырга тиеш. Килештеләрме соң хатын-кызлар мондый роль белән? Килештеләр. Килешмәсә сайламаган булырлар, сине гран-при иттербейме? Журналистиканы ничек итеп күз алдына китерәсең? Һәм үзеңнең профессияңны алдагы тормышта. Журналистика юнәлешен бик авыр итеп күз алдыма китерәм инде. Чөнки җиңел түгел. Үземнең әнием дә, үземнең гаиләмдә дә журналист кеше булгач бик җайлы һөнәр дип күз алдыма китермим. Чөнки әнием дә 26 ел стажы булган журналист. Әйткәнемчә гел эшли, бәйрәм дигән бердә юк, һаман яза да яза. Бик авыр профессия. Тик үземне җәптер шул профессиядә күрәсем килә. Рәхмәт, Булат, алга таба синең менә язганнарыңны, яки сөйләгәннәреңне, төшергәннәреңне күреп сөенергә язсын. Тамашачылар исә Булатны истә калдырсыннар. Бу безнең киләчәк журналистыбыз, булачак журналистыбыз. Уңышлар сиңа исәнлектә күрешик, Булат. Рәхмәт сезгә бик зур.